Қайырлы күн. Біз 2018 жылғы урып жиылышларына бағышланған матбуғат конференциясына жиылдық. Біздің қонағыбыз ауыл қожалығы һәм азық-түлік министрі орынбасары Абдрахманов Илдус Харисович. Илдус Харисович, башта сөйлеп кетсеңіз еді биылғы ураққа нәтижелер хақында. Қайырлы күн, құрметті журналистларыбыз. Енді урып жиылышлары тамамлануға қарап басуда қазір ішлер түгеллене, шул ук ауыл қожалығында жерлер қотырғанша іш біткені бір вақытта да жоқ. Биыл енді нәтижелерге кіргенше қысқаша айтып кетесем келе, елдің тұрышы бойынша біз язғы яки біздің қышқы кешірішлер турында енді узган елға бәяләрнең бик түбән булу сәбәпле берни кадәр мораль климат дип әйтик, хуҗалыкларда авыррак, ашлык күп, сатып алырга бердән теләүче юк, икенчедән бәяләр юк. Шулай булса да битараф кешеләр юк, язгы кырышларына матур гына әзерләнеп, без планлаштырган мәйданнарда бертөкле культураларында, авыл хуҗалыгы культураларын чәчеп чыга алдык. Аның эшләү өчен birden biz ahırғы yıllarda bik zor iktibar verəbizin de bürtüklərə, Rusçalab etsək, seminalarga bürtüklərinin sıfatına 30%'dan artıq biz bürtüklərinə elitalı, yuqarı reproduksiyyalı sortlar bilən şeş aldıq. Finans xəlləri ağır bulsa da 50 kilogramdan artıq mineral aşamalar kirtdik bizin avul xucalığa 18. yılının 13 astına. Şolay jeygi şırda üsümlüklərini tərbiyələu boyunca ahırғы yıllarda neticeleri işli başladık. Bu söz var mı indi? Şu bularından karşıgana şikayet ötügül. Şolu vaqtda avrulara karşı şikayet boyunca biz atibizinde Krasnodar variantı deyip ikişer mertebe avrulara karşı, büceklere karşı şikayet Respublikada şalayıp indi kirip bara zorrak, maçtapılarak kölemde. Kimdir aytır indi ağı bilen nersekalarını şikayetesiz deyip bu sekinde üsümlüklerini Şikayetmesen Tataristan жерлегенде шулай мындай уңышларны алып булмый. Билеп торасыз, һава шартлары ел өчен безнең өчен уңышлы булмады. Мен берничә генә мисал әйтеп китәсем килә. Менә без инде вегетация чорында әйтәбез, апрель аеннан август аена республика буенча уртача алганда 180-200 мм якын тулайым явым-төшем алабыз. Менә 200 мм якын. Менә әгәр быелныкын карасак, Qayбыш апас зонасы біздің Волганың ары яғы деп әйтәбез инде 80-100 мм тирәсе яртысы күләмендә без явым-төшем алдык төште. Бу кирәкле вакытта, вегетация вакытында. Шулай ук буат әтештә оннан да кимрәк. Шуның сәбәпле берникадәр безнең инде теләгән кадәр узган елгы уңышны без кабатлый алмадык. Республика буенча бүген 3 миллион 670 мең бүгенге иртә беләнгә тулайым бөртекләрнең тулайым җыемы уртача уңыш 26 центнер һәр бер гектардан. Бер бөтен нәрсәдә битендә чагыштырмача, менә Россия буенча бүгенге көнгә 70% мәйданнар сугып алынган. Һәм бүген 88 миллион тонна тулайым җыем Россия Федерациясе буенча уңыш узган елга караган тулайым җыем 22 миллион тоннага кимрәк. Уңыш 27,3 һәм узган елга караганда 4 центнер ярым, узган елга караганда уңыш шулай Россия Федерациясе буенча кимрәк. Безнең битендә чагыштырсак, ут күршеләр белән дип әйтик, безнең округта 14 субъект, шулар арасында иң зур уңыш 26 центнер белән Татарстан. Икенче урында бездән ераграк, климатик яктан яхшырак зонада урнашкан Пенза 25,3, безнең Мордовия 25 һәм ут күршеләр, шул ук Оренбургта 9 центнердан берникадәр артык кына уңыш. Менә бу һава шартларының шундай кырыс булуы, ул безгә тискәре йогынты ясады. Әле бит хәтерлисез, без июль айларында республика буенча 17 субъектта, 17 районда хәдәттән тыш хәл керттек, чөнки җирдәге дым катламы буенча опасный явление дип әйтәбез инде атыйбыз русча, куркыныч хәл булу сәбәпле шундый кертелде. Хуҗалыклар шуның финанс яктан ниндидер файда китермәде. Инде шул вакытта безнең әле Россиядан ала торган федераль акчаларга без алабыз үзебезнең индикаторлар, ниндидер безгә куелган бурычлар бар. Шуны үтәгән очракта, үтәмәсәң
bir ne kadar sanksiyalar var. Şul көздіктен шығып, ул хәл кертелде. Монсы бер, икенчедә кемнәр иманиятләштергән үзләренең мәйданнарын, алар өчен инде ул үзләренең компаниялардан югалтуларын алу өчен кирәк. Инде урып җыю районнарын атап китсәк, безнең 10 район республика буенча 30 әйттем мин, республика буенча 26 центнер уртача уңыш. 10 район безнең 30 центнерның үскә ягында уңыш җыеп алды. Иң зуры сез аны безнең мәгълүматлар буенча булай да беләсез, мин кабатлап кына китәсем килә. 37 бер белән безнең Зәй районы, Әтнә 33 центнерда 2, Актаныш һәм иң күп тулайым җыем бүгенге көнгә Актанышта 151,000 тонна тулайым җыем бөртекләрдән. Актаныш үзенең тарихында беренче мәртәбәдер шундый тулайым җыя. Сарман, Нурлат Тукай районнарында шулай ук уңыш югары. Безнең шулай ук зур инвесторлар бар, инвест компаниялар, Сервис Аграда 37 центнерның өске ягында уңыш, Агросила җәмгыятендә 33,1, Кызыл Шәрык җәмгыятендә шулай ук 30-ның өске ягында һәм Агроинвест компанияларында шулай ук уңышлар югары. Менә бу югары нәтиҗәгә эшләгәннәр. Шул ук вакытта республиканың күрсәткечләре күбрәк тә булыр. Безнең потенциал үсемчелек тармагында да җитәрлек. Әгерҗе районында уңыш 16да 2. Менә без Зәйне 37 дип әйтсәк, шул ук Әгерҗе инде карандаш белән яки авторуч белән картадан сызып карасаң, араларда якын шикелле, но анда берни кадәр безнең һава шартлары кырысрак һәм без анда туфрак та икенче районда. Менә Бөгелмә районы 19 центнер. 19 центнер шулай итеп Бөгелмә районнарында, Алабуга районында 20, Әлмәт 28. Менә бу районнар безнең республиканың потенциалын кирәкле кадәр күләмдә ачып бетерергә мөмкинлек бирмиләр. Кызыксан районында сезнең тулайым җыем, хәзер инде авыл хуҗалары бутиклары көне җитә, нинди тулайым җыем республика буенча булыр дип. Бүген әйтергә иртәрәк, ни сәбәпле республикада безнең әле сугылмаган кукуруза бар. Кукурузаны бер кадәр сугырга, яшелрәк дип әйтәк, җитешеп бетмәгән. Безнең 202,000 гектар кукуруза бар барлыгы, шуның 58,000 гектары бөртеккә дип чәчелгән иде. Шул вакытта без бүген менә һава шартларының иссе булу сәбәпле берни кадәр кукуруза азыкка чәчелгән кукуруза да өлгерер кебек. Шуңа күрә без хәзер бөтен республика буенча аларның халәтләрен инде мониторинг итеп, аларның халәтләрен белеп, күбрәк сугырга тәкъдим итәбез. Шуңа күрә кукурузаны күпме җыеп алабыз, тулайым җыем шуннан бәйле булачак. Менә бу инде бөртекле культураларның җыю буенча кыскача мәгълүмат. Менә яшелчә, бәрәңге буенча мәгълүматлар. Менә шикәр чөгендере буенча беренче әйтеп китәсем килә. Шикәр чөгендере буенча без узган ел республикада 3 миллион тонна артык шикәр чөгендере җитештерген идек. Россия буенча башка төбәкләрдә әйбәт эшләде, чөгендер өчен һава шартлары әйбәт килде һәм Россия буенча шикәр базары бик түбән төшеп китте. Сату бәяләре безнең шушы җитештерә торган һәм сата торган хуҗалыклар зыянга эшләде дип әйтсәк тә була. Шуңа күрә авыл хуҗалыгы министрлыгы Россия буенча ким дигәндә 10%-ка мәйданнарны киметик дип шундый мөрәҗәгать белән чыкты. Шуңа күрә без дә мәйданнарны узган караганда киметтек. Безнең барлыгы урып җыярга 64,000 гектар шикәр чөгендеренең мәйданнары, узган караганда 10,000 гектарга кимерәк. Һәм бүгенге иртә беләнгә безнең 15,000 гектар инде чөгендерләр җыеп алынган. Бүген бит инде чөгендерне кул белән җыеп бирмибез, безнең хәзер комбайнер белән эшлибез. Уңыш 359 центнер бер гектардан. Уңыш начар түгел, бигрәк тә әйбәт уңыш безнең Зәй зонасында. Зәй зонасында менә шу Мөслим районында уртача уңыш бүгенге иртә беләнгә шулай ук 420 центнер. Зәй 411, Сарман 410. Безнең менә әйтеп киттем инде безнең Иделнең аръягында һава шартлары начаррак булды, дым җитми дип, шул ук Буа, Кайбыш, Чүпрәле районнарында чөгендернең уңышы берни кадәр кимерәк, яки күпкә кимерәк. Шул ук вакытта безнең 3 заводыбыз бар.
Birinci zavod, Zey zavodu indi işkərtürlərini bizden bir 2 atnalık başladı. Hem hali aldığı 2 günde ahırғы zavod, Boğa zavodu gitti. Bugünkü günge 22.000 tonna indi yana bizden oңuştan şeker koma yetiştirildi. Hem bizden birinci ötken bizden yerminkelerde bıyılgı yetiştirilgen şeker koma satıldı. Bərəngə bilan yaşılşaya gitsek, kimler qarada kişi prezidentimiz buldu bizden Orşa rayonunda, şu vaqtda Orşanın Qırlay xo'jalığında, anda Bərəngə jiyu boyunca, Bərəngə oңuşları boyunca söz buldu. Respublika boyunca 6.000 gektar meydanda Bərəngə meydanları, bizim var idi 12.000 gektar Bərəngə meydanları bu. Bugün Bərəngəni tilesəkim, yaki her xo'jalıqda işletiran tugul, barıra tiyiş biz sanıyız spesializatsiya bulurğa tiyişti. Bugün yetiştiruguna batırlıq tugul, bugün sota bilirge de gerek. Şuna göre Respublikada təmin eterlik bizim bir neçə strategik deb aytganda şunday xo'jalıqlar barlıqqa keldi. Şunun birisi Orşa rayonunda Qırlay jamg'iyati. Ana 1200 gektarda Bərəngə meydanları, hem biz kişi bulgan basuda 500 sütlerge yakın Bərəngə oңuşı çığa. Bütün teknologik taleplerge, Evropada nişik üsterile Bərəngə, şunday taleplerge jetkirip Bərəngə üsterile, sıfatı boyunca da, sortları boyunca da türlü sortlar tilegen kişiye satıp aluşuğa. Hem ikincisi bizden zor, şunday satatıran kampanyalarının, yaki yetiştiretıran kampanyaların birisi Vyatskiye Zori, Alabuğa rayonundağı, Nurlat'ta bizim anday xo'jalıqlar var, bizden Narmanka xo'jalığı, Yeşilşe hem Bərəngə bilen şoğullana berili jamg'iyati. Respublikada bu yıl Bərəngə bilen hem Yeşilşe bilen təmin etu boyunca problema biz yok deyip sanıyız. Hem bizim bu iri yetiştiruvchilar bugün yetiştirip Kamaz bilen Bərəngə satuğa külenmegen, bugün onlarını kerekli tilegen satu şilterlerine gerek eken cevap, Alimin Davletov'na çörüp kaldırganmın, Minzeler rayonunda bir neticeli şitirgen fermer gerekli kilogramda setkilarga juğan Bərəngəni çıgarga bizim предприятиялар bugün Respublikada yeterli. Şuna göre yetiştiruguna tugul, sevde noktalarına gerekli sıfatlı bizim produksiyonu koyargan mümkünlüğümüz var. Yeşilçe boyunca şolay yok. Kişir boyunca, Kebiste boyunca oңuşuna şart tugul, Respublika tulayım özünüzü təmin eder, hem şit regionlara satırlıq produksiya var. Rahmet, sorularga köşek. Kim Rahmet. Мухаммад Рахимов, бизнес онлайн. Онда менің бір күту сұрау, шоң барам жауап берсеңіз дейдерге. Сіз ұжымдардың халін нешік бәялейсіз, мыналар бұл құрлықтан зиян көрді ме? Күзгі культуралар бойынша быйыл шешу үшін шортлар яқшы болды деп айтып болмай, чөнки бірден biz porlar bilan ko'proq ishlaylik, yerlarni ko'proq azirlasak da, mana bu dimning, mana men sizga shulay statistikani yog'inchilar bo'yicha aytib ketasim keladi. Bizning 3-kvartaldan 3-avgustning 3-kvartalidan olib, mana bu sentyabr oyida faqat 15 mm yog'inchim bo'ldi. Dim yo'q. Şuna göre ucumlarının şeşsek biz 530.000 gektardan artık közgü kulturalarına şeşsek. Şimdi eğer tügelerek bulsa 537.000 gektarda bizden 19. yıl oңuş için közgü kulturalar şeşilgen. Şunun 400.000'e yakını közgü buday hem 135.000 gektarı oruç kulturası. Buna yoğunçumga etkende dım naşar bulu sebeple тишилиш алу катлаулары. Yok ama aytып буламанда нече процент анда Бүгүнкү секунда мына бу ахыркы яңгырлар явып кетти, бир некадер ситуацияны өзгәртер дип саныйбыз. Бир ярты майданнарда бүгүн көзгө культураларның тишилип чыгуу һәм аларның үсеше буенча артка калуу, соңрак калып баруу андай проблема бар республика буенча. Bu dizel yağlılığına beyler artу sebeple xo'jalik ishlari
бәясе не дәрежедегі артты шығымдар? Біздің қызғанышқа қаршы мына біздің жетістіре тұрған продукцияның бәясе ол базар бәяләрен я төшеп китә, я менеп киткәне юк, төшеп киткәне күп инде аның. Шул вакытта ягулык материаллары без тота торган ресурслар, шул ук минераль ашламалар, сез әйткән менә ягулык, дизель ягулыклары, кызганычка каршы электроэнергия стабиль рәвештә үсә бара. Безнең республиканың үзенең битендә алган юнәлеше бар, җитәкчелек ярдәм итә һәм бүген 140 мең тонна дизель ягулыгы безгә республиканың басу эшләрен алып барып чыгу өчен шул күләмдә дизель ягулыгы кирәк. Хуҗалыклар алара 41,200 сум белән. Бүген базарда сез бәяне беләсез, кайсыдыр субъектларда ул 50 сум, кайсыдыр субъектларда 50-нең өске ягында. Республика шушы ташлатылган, сөзләнгән бәя белән авыл басу эшләрен алып барырга ягулык белән тәэмин ителгән. Абу не дәрәҗәдә теге алып баруны ниткән арткан бәянең бәясе? Безнең узган елгы бәядән менә бу бәя булу сәбәпле, ташланмалы бәя булу сәбәпле безнең ягулык узган елгы белән бер дәрәҗәдә дип әйтергә була. Бәясе. То есть нигә артмады дип әйтергә мөмкин. Эшләрне башкару. Татнефть һәм Таифның ташламалары алар гамәлдәме, действуетме алар? Барлыгы мен әйтеп киттем, безнең язгы чорда менә бу бәяләр киткәнче үк президентыбызның күрсәтмәсе буенча, сорау буенча шушы компаниялар белән безнең төзелгән ике арада шартлама. Бәяләр киткәнче без бәяләрне билгеләп калып, шушы 300 бәяләрне әйтеп киттем мен 140 мең тонна безгә басу эшләрен алып барып чыгарга ягулык кирәк, һәм шул күләмдә ягулык бүгенге көндә шушы ике компания безгә бирә. Без түли торабыз, ул ягулыкны ала торабыз. Менә бу шул минераль ашламаларга бәяләрнең артуы киләсе ел уңышына тәэсир итер микән дип, ни дәрәҗәдә тәэсир итер дип уйлыйм. Менә бит монда ничек дип әйтик. Бүген син шул уңышны булдырырга тыга торган чыгым арта икән. Ничек инде ул кимия гына бара алмый бит, шулай бит. Һичшиксез бердән тискәре йогынты ясаса хуҗалыкларның минераль ашламага бәя кыйбат яки ягулыкка бәя кыйбат булган саен аны сатып алырга, кулланырга мөмкинлеге дә кими бара, шулай бит инде. Ул бер тискәре йогынты ясасак, икенчедән инде ул үз кыйммәткә шулай юк, ни дәрәҗәдә кыйммәт. Бүген секунданы калькулятор белән санап караган юк инде, әле бит күпмәгә ортасын да әйтә алмыйбыз. Республика тарафынан субсидиялар көтеләме ашламага? Ашлама буенча андый турыдан-туры субсидия юк. Безнең гектарга бирелә торган, 1 гектарга бирелә торган без аны бәйләнешсез субсидия дип атаган, несвязанная поддержка, бәйләнешсез яки по гектарга бирелә торган дип Россия Федерациясеннән Татарстан бюджетынан да ул юнәлеш буенча бирелә. Хуҗалык инде бу акчаны минераль ашламага тотарга телиме, ягулык сатып аламы, башка хаҗәтләренә кулланамы, инде аның ихтияҗы ул кайсы сәяхәт тас килсә дә. Бертекләргә бәя ничек хәзер? Сезнең запасыгыз күп булар, кесрәле. Тахнычтан калды. Бәяләр буенча менә әйтеп киттем бит, Россия буенча да, башка төбәкләр буенча уңыш берникадәр кимрәк. Шуңа күрә быел ашлыкның дәрәҗәсе бар. Менә бүген бигрәк тә зур сорау белән арпа культурасы. Менә бүген арпаны 9 сум 50 тиен, 10 сум тоннасын шундый бәягә сораучылар бар. Бу һичшиксез авыл хуҗалыгы предприятие өчен әйбәт бәя. Шулай инде бодай культураларының бәяләре әйбәт, но шул ук вакытта кемнең бүген финанс мөмкинлеге бар. Ул һәр вакытта да бит урып җыю вакытында бәяләр түбәнрәк була. Алга таба үсә дип. Прогноз буенча да алга таба бәяләр хуҗалыклар өчен кулайрак дип әйтик, мәне файдалырак булыр дип көтәбез. Башка журналистларга күчек инде. Соңгы теге алайса күпме өлешен теге читкә сатырга җыенасыз ашлыкның? Татарстан буенча, барлык Татарстанның бөтен үзе тәэмин итү буенча безнең 3 миллион 300 мең тонна тирәсе ашлык кирәк. Бу
безгә азык-төлек, үзебезгә ашау өчен дип әйтгәндә, фураж культуралары һәм чәчү өчен бөртекләр семеналарны бөтенсен кушканда 3 миллион 300 тирәсе инде артыгы чыгачак базарга сатып. 300 мең. Шул вакытта безнең хуҗалыкларның үзләрендә кем бүген финанс мөмкинлеге бар, күп хуҗалыклар үзләренең ашлыкларын сатып та бетермәделәр. Шуңа күрә ул ашлыкларда быел сатылачак, базарга чыгачак. Башка журналистларның сораулары күчек, Татар-Информ. Сорауыгыз бетте. Шулпан Рәхим. Илдус Харисович менә әйттегез, башка культураларны бәрәңгеләрне дә, яшелчәләрне дә менә Татарстанның җиләк-җимеш һәм менә алма кебек үз-үзен тәэмин ителеше ни дәрәҗәдә? Беренче сорау. Икенчесе, ел сайын шундый күренешкә тап булырга туры килә. Бик күп мәйданнарда көнбагыш сугылмыйча кала. Сез апрель айында интервью вакытында әйткән идегез, инде былтыр өлгереше җитмәде дип, һава торышы тәэсир итте дип. Менә быел ничек шушы көнбагышны җыеп алуга? Һәм быел җәй башында Зәй районында узган семинарда шундый фикер әйтелгән иде. Иртә өлгерешле сортлар күп уңышны югалта. Шуның өчен безгә көзге культураларга күбрәк басым ясарга кирәк дип, менә моның буенча берәр симпозиуммы, киңәшмәме булдымы һәм бу эш ничек тора? Рәхмәт. Ахыргы сораудан башласак, көзге культуралар чыннан да безнең ахыргы елларда стабильрәк, алар кышлап чыкканнары стабильрәк уңыш бирә. Ләкин без әйтеп киттек, менә һава шартларының мондый булуы һәм бүген алар үсеше буенча артта калу берникадәр күңелдә борчу тудыра. Инде чәчелгән 530 мең гектар, ул 537 мең гектар икенче елга сакланып чыгар дип өметләнәбез. Инде ансы яз көне чыккач билгеле була. Җиләк-җимешләргә килгәндә республика менә безнең бакчачылык белән инде элек шөгыльләнәдер. Ахыргы елларда бәяләр түбән булу сәбәпле безнең эшкәртү предприятиеләре да, сок сыга торган предприятиеләр, башкалар ул эшләми башлап таралып беттеләр. Шул вакытта хәзер без икенче сулыш дип әйтгәндә, җиләк-җимеш буенча, яшелчә, җиләк-җимеш һәм алмалар буенча икенче сулыш алып киләбез. Бүген күбрәк интенсив бакчалар утыртабыз. Менә безнең 300 гектарга якын утыртылган бакчаларыбыз бар. Һәм быел көзге чорда яңадан 100 гектар интенсив бакчалар, бу инде элекке традицион түгел, һәм яңа таләпләргә туры китереп салыналар. Шул вакытта бюджет ягыннан да без ярдәм итәбез. Безнең 1 гектар, аның бәясе 1 гектар, менә бу интенсив бакчаны салуның бәясе миллион сум тирәсе, бүтән чыгымы. Шуның 300 меңен без 17нче ел, 18нче елда хуҗалыкларга, менең белән шөгыльләнә торган хуҗалыкларга кире кайтардык субсидия итеп. 19нче елда шушы таләпләргә туры китереп интенсив бакчалар салган кешеләргә без 500 меңен кире хуҗалыкларга кайтарып бергә планлаштырабыз. Безнең һәр берничә шундый зуррак хуҗалыклар барлыкка килде. Моның белән шөгыльләнә торган беренчесенең иң зурысы инде безнең бик Югары Сон районындагы Заря хуҗалыгы, элекке Татплач Пром компаниясе. Алар бердән бакча утырталар һәм бүген әле бездә юк кайбер ел үзенә сокларга саклагычлар, холодильниклар быел төсеп сафка бастырдылар. Инде шушу китсәк Әлмәт зонасында бик нәтиҗәле менә бу авыл деревня дигән кооператив анда эшли башлады бит инде. Без овощная долина, ягодная долина менә ике предприятиедә яшелчә җитештерү буенча да һәм җиләк-җимеш җитештерү буенча да нәтиҗәле эшләп килделәр. Анда шулай ук саклагычлар быел сафка басу өстендә инде. Бу юнәлештә шулай ук фермерлар да катнаша. Безнең менә бу юнәлештә 50-дан артык фермер эшли һәм нәтиҗәләргә эшләп киләләр. Тагын бер теманы әйтеп китәсем килә. Менә безнең бит инде корылык шартларында дигәч, бүген без әйтәбез, бәрәңге әйбәт, бәрәңгенең уңышы менә 500 центнерга якын чыга торганнар бар дип. Без мелиорация программасы буенча 10нчы елдан соң бик нәтиҗәле эшләп алдык һәм дәвам итәбез. Беренчесе яшелчә һәм бәрәңге культуралары республиканың бүтән мәйданы сугаруда. Һәм кемнәр терлекчелек буенча нәтиҗәләр эшли, аларның анда азык культураларын сугару буенча шулай ук хуҗалыклар эшлиләр.
Бәр безнең үзебездә Биектау районында яңа предприятие барлыкка килде. Казанка дигән шундый сугару системасын үзебездә җитештереп, үзебездә сатабыз. Аңарда менә Татарстан гына түгел, башка төбәкләрдән дә ихтияҗ зур, килүчеләр бар, алалар. Ул инерция шулай ук корылык шартларыннан яшелчә, җиләк җиме яшелчә һәм бәрәңге белән тәэмин итү буенча проблема бетте дип әйтсәк тә була инде. Һәм көнбагыштан әйтеп китсәгез. Көнбагышка килгәндә безнең Көнбагышның 128 мең гектарда көнбагышның быел урып җыюга мәйданнары, чыннан да узган ел менә температура режимы җәй салкынрак булу сәбәпле җитешеп бетмәгән мәйданнарда калды, җыеп бетерә алмаган мәйданнар дөресрәге. Быел көнбагышларның хәләте начар түгел. Без инде койларда да хәзер курту буенча диссекация дигән шундый термин бар. Өстән сиптереп, тизрәк курту буенча ул эш бара. Октябрь башларында көнбагышны суга башларбыз дип планлаштырабыз һәм уңышлары буенча начар булырга тиеш түгел. Һәм бүген кем рапс белән яки көнбагыш белән шөгыльләнә, безнең битендә үзебездә миллион тонна эшкәртә торган май сага торган комбинатыбыз, маса экстракцияны завод Казанның. Аларны да без Шимал белән тәэмин итәбез, шул вакытта алар вакытында хуҗалыкларга акчасында вакытында түләп баралар. Рәхмәт. Хәерле көн, исәнмесез. Булгар радиосы Камилә. Менә бу әйтеп киттегез, инде сез җитештерү генә түгел бит әле үз продукцияңны аны сата белергә дә кирәк. Менә бигрәк тә шәхси крестьян хуҗалыкларына бу бик авырга туры килә. Күбесе инде хәзер авыл җирләрендә дә бәрәңгене дә, башкасын да лучше сатып алу дип әйтәләр. Теге утыртып торасылары килми, сез беләсез. Шул вакытта менә кибетләрдә менә сез ничек итеп оештырылган бүгенге көндә менә шәхси крестьян хуҗалыкларыннан сату безнең үзебезнең Татарстан күләмендә миндә дип әйтим. Менә пятерочкаларда бигрәк тә күрәм инде кибетләрдә сатыла Израильдән килгән кишерләр, бик зур җуып куелган сарымсаклар, Кытай сарымсаклары диләр инде. Менә авылларда ул бар бит инде, ул күп безнең авыл хуҗалыкларында, күбесенең ширеп кала ул. Пятерочкада ята, мәсәлән, бүтән шул ук кибетләрдә супермаркетларда шундай чит ил товарлары, минем йөрәгем авырта менә бу кишерләрне, сарымсакларны һәм редискалар алар бик күп шуннан килгән. Израильдә бит анда үстерү бик начар, безнең туганыбыз бар, әйме. Анда кымлык телесенә сиптереп үстерәләр, бик бу бит инде сыйфатлы продукция түгел. Йөрәгегез авырткач рәхмәт инде безнең өчен борчылгач. Җитештерүчеләрнең йөрәкләре тагында катырак авырта. Чөнки бүген менә бу безнең битендә зур компаниялар, аларның мин теләп кенә фермер яки хуҗалык анда кирә алмый, алар тендерларны үткәрәләр Мәскәүдә, кемдер отода, һәм логистик центрлар аркылы өләшәләр. Безне дә менә бүгенге көндә үзебезнең рәттәнге бер яшелчәгә генә килсә, кышкы чорда үзебездә менә дигән биологик методлар эшли торган яшелчә җитештерә торган майский комбинатыбыз бар. Шул вакытта метрга яки кибеткә кирсәк, шушы комбинатның продукциясын табып булмый. Ул сатаны Сибиргә. Чөнки менә бу тендерларда катнашып, отып зур партия, кичкенә партиялар белән кирип булмый. Шуңа күрә республикада бара торган юнәлеш дип әйтәндә, күбрәк бүген кооперативлар буенча, федераль программалар буенча шактый гына эшләр бара. Бердән фермерларны безнең башлаучы фермерлар, начинающий фермерлар программасы буенча ярдәм булса, икенчесе кооперативлар шушы җитештерә, сатып ала торган яки эшкәртә торган кооперативлар оештыру буенча эш бара. Менә инде ул аны күбрәк күләмдә җитештереп, шушы базарларга чыгу яки кичкенәрәк сәүдә нокталарына чыгу мөмкинрәк булачак. Һәм бер чыннан да авылда инде безнең кемдер абзый яки әби бабай килеп бәрәңгесен дә яшелчәсен дә сата алмыйлар. Шуңа күрә менә бу кооперативлар эшләп киткәч, берникадәр хәл үзгәрә дип ниятләнәбез. Алга таба кирә торган юнәлеш безнең хуҗалыклар бу юнәлештә шөгыльләнә торган безнең унлап хуҗалык бар. Чисто органик продукция җитештерү буенча һәр битендә федераль күләмдә дә аның законнары, беренче законнары да кабул ителде. Кызыксына торган кешеләр бар. Алга таба бу юнәлешнең
киләчәге дип әйтгәндә бар. Бүген бит менә әйтеп киттегез, Израильдә үскән без анда анализ ясап караганыбыз юк инде. Уйлап караганда чыннан да андай кырыс шартларда үсә торган продукция ул күбрәк эшкәртелгән, күбрәк анализ ясап карамыйча әйтеп булмый. Аның сыйфаты буенча проблемалар бар дип әйтәләр. Органика ул алга таба сорау артачак һәм республикада бүген элештеш бара. Sizin sorağınız var mı? İlyas Qarayevich, siz bir tüklerin beylerini aytdınız, texnik kulturalarning beylerini aytib ketseniz, edi bərəngəyə beylər nичек көтülə yoki? Beylərə kirgəndə mənə bu indi moy kulturalarını deyə aytdıq. Raps kulturasının bugün moy sığı kombinatı 21-22 сум тирәсе бәя белән ала. Көнбагышларның бәясе бер никадәр артыграк булачак. Бәрәңгә килгәндә бүген базарда менә беренче безнең ярминкалар үтте бит инде. Бәрәңгенең бәясе 12 сумнан безнең авыл хуҗалыгы предприятиеләре базарда саталар. Бу былтыргы бәяләргә караганда яхшырак. Шул бәяләр. Рәхмәт. Ой җирләренә ничә кирәк түләнә? 1 гектарга ничә сум? Безнең рекомендация буенча 1 гектар пайга 700 сумнан да ким булмаган күләмдә түләргә шундый безнең тәкъдим. Күбрәк түләргә ярый, кимрәк түлү инде дөрес түгел дип. Әле бүгенге секундә расчет яки алыш бириш бу пайлар өчен түләү бара. Толырак мәгълүмат инде ул ел ахырында билгеле булыр. Әйткәнемчә 700 сумнан ким булмаган күләмдә һәр 1 гектар пайга безнең тәкъдимебез министрлыкның тәкъдиме. Сорауларыгыз бармы? Миңа сорау язып җибәрделәр, гафу итегез. Аңлап бетермимдер, бәлки быел бер төп пешән бермәүчеләр күп, аларга ниндидер йогынты ясый аласызмы дип сорау. Пой җирләре микән, шу пой җирләр белән билгеле тренды булдымы? Ничек? Бер пешән бермәүчеләр күп дигәннәр, бер төкләр. Беләсезме, менә пой җирләре мин әйтеп киттем бит инде. Бүген мин пойчадан аның җирен алам икән. Ниндидер килешү ясарга тиеш. Миңа ашлык белән бирәм ул. 1 гектарына күпмәдән бирә. Ул нәрсә ашлык белән пешән хуҗалыклар бар, шул вакытта кемдер акча белән генә түли. Кемдер фақат ашлык белән генә расчет ясый. Кемгәдер пешән кергән. Әгәр инде андый килешү булып үтәмәй икән, барып инде аның кулыннан тотып биреп булмый. Шул вакытта безнең яктан ниндидер мәҗбүри дип әйтеп дөрес булмастыр инде ул. Аны тәртипкә чакыру буенча чаралар күреп була. Нәмдә сәйтегез бит инде бәрәңге кәбестә кишер уңышлары яхшы булды быел дип. Узган ел без барган як менә шул Кырлай агрофирмасына һәм Нармакага барган вакытта алар яшелчәләрне үстерү генә түгел бит әле, аны җыеп алу гына түгел, аны сакларга да кирәк һәм шулай ук инде менә кемнәр әйтеп китте, сата да белергә кирәк. Әлеге мәсьәләдә менә яшелчә саклау базалары җитәрлекме Татарстанда һәм алга таба да алар төзү планлаштырылмыймы? Безнең бу юнәлештә программалар бар. Беренчесе республика буенча безнең менә бердән бәрәңге һәм яшелчә саклый торган саклагычларны капиталь ремонтка без алдагы 4 елда инде 30% бюджеттан Татарстан бюджетыннан финанс ярдәм күрсәтәбез. Безнең элек бит инде бәрәңге саклый торган саклагычлар күбәя. Алар яраксыз хәлгә килгән. Менә шу кабатлап әйтәм, аны ремонтлаган өчен аның чыгымнарының 30%-ын бюджеттан кайтарып бирәбез. Шундый программа бара безнең икмәк кабул итү хуҗалыклардагы зернотокларда дип әйтгәндә. Шундый программа складларны эшләгән хуҗалыкларга 30% бюджеттан шулай кайтарып бирелә. Һәм икенчесе республика буенча булды программа яшелчә саклагычларга капиталь эшләгәннәргә 20% күләмдә яңа төзелешкә бюджеттан шулай ук ярдәм программасы. Ул һәр кемнәр бизнеска кирип китте, менә атап китсәк, шул Кырлай хуҗалыгында бүген кем булганы бар анда, нинди бүген көн таләпләренә җавап китә торган саклагычлар. 20 мең тоннадан артыганда бүген бәрәңгене саклый торган саклагычлар бар. Шундый ук масштаблы рәвештә Вятский Зори Алабуга районында эшли. Һәм башкаларда да
түзүлүштү бара соклоо боюнча проблема кими бара. Илдус Харисович, әміне орақта өзін көрсеткен егіншілерге нендей премия бөлеглеу системасы құралған? Материал стимул яғынан енді мына бұл урып жиюның бар-бір біздің бит комбайнерға да нагрузка елдан елар да бар. Бүгін урып жию ішлеріне 3400 комбайн шыққан болса, нагрузка юғары шам бик зур йогынтыясы материал стимуллар куллану бірден хужалык көлемінде, икенчеден районнарда бик безнең хакимиятләр актив эшләделәр. Һәм министрлык буенча безнең шулай узган ел біз 200 комбайнерга грант бирсәк, берни кадәр аның быел методикасы үзгәрде. Хуҗалыклар иң алдынгы урынны алган гына механизатор түгел. Бердән республика күләмендә алдагы алган механизаторлар, комбайнерлар үзләренең премияларын алалар, һәм икенчесе район үзенең ичендә булган алдынгыларны шулай бүләкләй ала. Барлыгы безнең фаразлау буенча 500 безнең механизатор шу премияга лаек булачак. Рахмет, һәм монда журналистлар булгач, бәлки кызык булыр иде, журналистлар арасында да бәйге оештырып алмаймы? Бәйге күбрәк ашлык саптыру буенча. Күбрәк язган егіншілерні мақтап язган журналистлар. Мен уларга не әйтеп берик? Аңлашылды. Сұрауларыңыз болмаса, рахмет. Рахмет сізге, Илдус Харисович.